Әтием Гаяз Исхакыйның соңгы көннәре. Үз гомерендә сәламәтлегенә бер кайчанда зарланмаган мәрхүм әтием соңгы авыруын да батырларча, хәтта башкаларга үрнәк булырдай үтә бер сабырлык һәм тәвәккәллек белән кабул итте. Бер ел буе авырып йөрсә дә, аны соңгы 3 көндәге сырхавыгына аяктан йыкты. Вафатына 1-2 көн кала кара-каршы сөйләшеп утырганда, иштән генә нинди шир икән соң бу? Авыру кеше зарланмый да утырып тора, шаяра, бары тик гәүдәсе генә хәлсезләнә бара дип уйлап куйдым. Хәзергә кадәр шушы уйлар исемнән чыкмый. Вафатына 2 ай кала безгә килгәндә, ул бик ябыккан, шулай да үзе киенеп, үзе шишенә йөри иде. Баштарак һава суларга да мөстәкыйль чыгып йөрде, соңрак егылмасын дип үзен генә чыгармый башладык. Бер көнне шулай паркка чыккач, әтием тирә-юньдәге хозурлыкка, күңелне иркәли торган табигатькә сокланып, нинди матур яшеллек дип әйтеп куйды. Ул аны тирән сулап, соңгы көннәре якынлашканны аңлап әйткән кебек булды. Парктагы утыргычлар уңайсыз булгандыктан, аның аяклары шеште. Аннары аякларын сузып, үз аркама терәп утырта башладым. Соңрак үзебез белән кечкенә мендәр алып чыга торган булдык. Паркта ул 1-2 сәгать газета укып, төрле темаларга әңгәмә корып утырырга ярата иде. 16 июньнән 25 июньгә кадәр 9 көн хастаханәдә ятып чыкканнан соң ул паркка чыгып йөри алмады. Өйдә хәл белергә килгән кунаклар белән сәгатьләр буе сөйләшеп, шаярып утыра ала иде. Еш кына әңгәмәгә кушылып китәм, аңа ял итәргә кушам. Ул шаярып, мин гомер буе сөйләдем. Бу минем вазифам, сөйләшмәсәм эшкә ярамаган бер карт булып калачакмын дип җавап кайтарды. Хастаханәдән чыкканнан соң доктор Такайбайчин Ауропага китте. Китәр алдыннан әтигә режимны катгый үтәргә, ятып кына торырга киңәш итте. Бу аңа бер дә ошамады, шунда ук торып та утырды. Бер атнадан соң килгән доктор Билгивар таймастан әти торып утырырга рөхсәт сораган иде. Доктор аның теләгенә каршы килмәде. Һәм без аны кабат утырта башладык. Икенче көнне ул Закир Кадири бәйнең хәлен белергә барды. Баскычтан да үзе атлап менде. 1-2 сәгать сөйләшеп утырдык. 2 июньнән 5 июльгә кадәр Рамазан бәйрәме көннәрендә әти иртүк түбәтәен киеп куйды. Бергә иртәнге бәйрәм табынына утырдык. Үзе ашады. Ул әңгәмәдән, аралашудан, кеше кебек утырудан тәм таба иде. Сөргендә һәм төрмәдә үткән елларны исәпкә алмаганда, бу аның үзе барып кытламыйча калмый торган бердән-бер бәйрәме иде. Шуңа күрә котлап килүчеләрнең барысыннан да кәефем начар дип бара алмаганы өчен гафу үтенде. Әңгәмә вакытында аның иң яраткан темасы туган ил турында булды. Кунаклар югында да икәү шул хакта сөйләшә идек. Әтиемне үзен генә калдырмас өчен мин күптән онытылган бәйләү белән шөгыльләнә башладым. Бер көнне әти, син моңа каян өйрәндең, дип сорады. Мин бер гаиләне атадым. Әби мактый-мактый өйрәтте, дидем. Әйе, диде әти шул гаилә турында. Алар христиан диненә күчәргә мәҗбүр булганнар. Мәрхүм бабабыз төн уртасында барып аларга я никах укып кайта, я балаларына исем куша иде. Бу бәхетсезләр тышкы яктан гына христиан дип саналалар, ә үзләре мөселман иделәр, диде. Аннары тагын дәвам итте. 1905 елда законлы имам булгач, без бабабыз белән бергә аларны кабат мөселманлыкка күчердек. Авылда шундый тагын 4-5 гаилә бар иде. Мин үтенеч белән Чистайдагы полиция комиссариатына мөрәҗәгать иттем. Законның барлыгын һәм ярдәм итү мөмкинлеген белгәч, җиң сызганып эшкә керештек. Күрше авыл имамнары безгә киңәш сорап килделәр. Бер атна эчендә рәсми рәвештә христиан дип теркәлгән мөселманнарны яңадан үз диннәренә күчердек. Руслар мондый хәлләрдән куркып калдылар. Сине бәйләү һөнәренә өйрәткән ханымнар да шундыйлардан иде. Бу закон нигезендә мөселманлыкка күчә алмый калган кешеләр 1917 елда авылы белән кирегә, үз диннәренә, исламга кайттылар. Шулай итеп, бабам белән әтием шул заманның нинди кырыс законын бетерергә ярдәм иткәннәр. Мин моны беренче тапкыр ишеттем. Бер көнне кичке якта сак кына бабайлар хакында сүз башладым. Синең бабаң Гыйләҗетдин Исхакый Самара губернасының Сөлше авылыннан.
анда Ялхауи авылыннан килгән. Аның әтисе Исхак Габделбакый улы, Габделбакый Сөбханкул улы. Алар барысы да имамнар. Безнең гаилә әгъзаларының имамлык тарихы 300 елга якын дәвам итә, дип сөйләде ул. Башкаларын искә төшерә алмады. Әмма бала чакта әбиемнән әтиемнең шәҗәрә төзү турында ишеткәнем бар иде. Без үлем хакында сөйләшмәдек. Ул авыр тема, әңгәмә өчен түгел. Бер ничек тә искә алмаска тырыштык. Вафатына 3 көн кала әти белән икәүдән-икәү генә калдык. Хәле авырайып китте, аяклары шеште. Басып тора алмаганга күрә күтәреп йөрттек. Үлем турында сөйләшмәс, елап күз яшьләремне күрсәтмәс өчен мин төрле темалар уйлап табам. Ирем Тахир өйдә югында, ул гел безнең белән булып миңа булыша иде. Кинәт кенә әти миңа: "Кызым, шулай, гомерләр уза. Туган илемдә яшәсәм, күбрәк иҗат иткән булыр идем", дип сүз башлады. Мин тиз генә: "Әйе, тормышың авыр, вакыйгаларга мул булды", дип сүзне тиз генә тәмамлап куйдым. Шуннан соң аны урынга яткырдык. Төнгә төрле эчемлекләр, салкын чәй, кызыл карлыган сугы, газлы су, сөт салынган стаканнар куеп йокларга яттык. Төнлә аның уянганын күреп булыша башласам, үзем дип имышларын мөстәкыйль башкара иде. Айның 19 көнендә ул үзенең атропин дигән даруын эчмәде. Иртәнге ашын да ашый алмады. Муниципаль хастаханәгә барып, бәүл кудыра торган укол ясауларын үтеним дип китәргә җыенган идем, әти туктатты. Дөресрәге, хастаханәгә җибәрмәде. Көндез тагын икәү кара-каршы утырдык. Ул: "Бу күлмәгемне теге кешегә, монысын бу кешегә бирерсең", дип әйтә башлагач, "Әти җаным, әле үзең киярсең" дигән сүзләргә "Юк", дип җавап кайтарды. Мин түзә алмадым. Күз яшьләренә буылып бүлмәдән чыгып киттем. Бераздан керсәм, әти ашарга дип торган. Без аны сөяп утырттык, бераз сыр белән карбыз ашады, кофе ичте. Кызганычка каршы күңеле булгана башлады. Төштән соң ул гадәттәгечә йоклап алды. Торгач бергәләп чәй ичтек. Үзем генә булгач аны залга алып чыга алмадым. Кровать кырыенда гына утырдык. Кичкә таба Алиулла акыш килде. Әти тагын утырмакчы булды, бераз капкалады. Кичке сәгать 10-га кадәр күңелле генә утырдык, сөйләштек. Яшь чагында мин каты телле идем, дип әти бер вакыйганы искә төшереп алды. Галимҗан Баруди хәзрәтнең хатыны үзен Сәитовлар нәселеннән дип сөйләнә иде. Бер заман аш уздырганда кунакларның берсе: "Хәзрәт, синең ничек хатының Сәитовлар нәселеннән булырга тиеш?" дигәч, мин Алимҗан хәзрәткә көтелмәгән җавап бирдем. Өстәвенә Мөхәммәд хәзрәт нишәр булган. Алимҗан хәзрәт көлеп җибәрде дә: "Аяз бәйнең һөнәре үткен телле булу", диде. Сәгать 10-нан соң әтинең хәле яхшырып киткәндәй булды. Урынга яткырдык. Сишәмбе көнне 20 июньдә иртәнге сәгать 4-ләрдә торып өстенә яптым. Сәгать 7-ләрдә ул уянды. Урында утырган килеш кенә юындырдык. Соңгы 4-5 көндә иртән аны мин киендердем. Ашханәгә ул чиста күлмәк киеп, чәчләрен тарап, соңгы 2 атнага кадәр үзе кырынып чыга торган иде. Иртәнге аштан соң 1-2 сәгать йоклап алды. Күп йоклыйм бугай дип борчылып та куйды. Аппетитың начар булгач аз ашыйсың. Шуңа күрә хәл җыяр өчен йокларга кирәк дип аңлаттык. Ул моның белән килеште. Төш вакытында тагын торды. Икәү генә калгач, миңа тагын: "Син әле әниеңне дә күрерсең. Аны рәнҗеткән булсам, гафу итсен", диде. Күз яшьләремне күрсәтмәс өчен бүлмәдән чыгып киттем. Мин кергәндә тагын йоклап киткән иде. 4-15 минутка кадәр йоклады. Төштән соң шактый кунак килде. Шәфкать туташы килеп 2 сәгатьтән артык кан салу белән шөгыльләнде. Кан тамырларына тамчылап кына кан салу ялыктыргыч булып тоелды. Әтигә хәрәкәтсез ятарга туры килде. Шәфкать туташы киткәч, әти залга чыгып утырды. "Бик арыдан, ятып тор" дигән сүзләрне кире какты. Бераз ашап ичте, соңгы вакытта бик аз ашады. Чәршәмбе көнне 21 июньдә бөтенләй хәлсезләнде.
Беренче тапкыр иртән күлмәк киюдән баш тартты. Пижама өстеннән халат кына киде. Даруны да эчмәскә иде исәбе. Ашый алмассың, хәлең булмас, шуңа күрә эчәргә кирәк дип генә күндердек. Иртәнге ашка утыртканда әтинең башы калтырый башлады. Шулай да гәүдәсен төз тотты. Аягын урындыкка сузып утырды да бераз ризыкланып алды. Доктор Такайның баласы туган, минем хәлем әйбәт, барып күреп кайт дип мине озатып калды. Кичке 5-кә кадәр йоклады. Аннары залга алып чыктык, бал кабып чәй эчте, кунаклар белән аралашты. Алар киткәч, утырган урынында йоклап китте. Уятырга кызганып шунда гына мендәрләр куеп урынын уңайладык. Ул үзе күтәрелә алмады. Кичке якта сәгать 8-ләрдә Билал бәй белән Нәҗәти Люгал бәй килделәр. Ул күзләрен ачты, ләкин хәрәкәтләнә дә, тора да алмады. Таһир аны күтәреп урынына салды. Яткан килеш Билал бәйләр белән сәгатькә якын сөйләшеп ятты. Сәгать 9-ларда бик хәлсезләнеп китте. Миннән бераз карбыз һәм сыр сорап алды. Яңадан аның янына килгәндә, мин үз караватымдамы дип сорады да гырлап йокыга китте. Бу аның соңгы сүзләре булды. Төнлә ирем Таһир аңа 1-2 тапкыр су биргән, йомышларын үтәргә булышкан. Мин бик талчыккан идем. Иртән сәгать 7-дә генә уяндым. Бу 1954 елның 22 июле иде. Янына кердем. Күзләре яртылаш ачык, куллары суына башлаган. Үземне кулга ала алмыйча, күз яшьләремә буылып яныннан чыгып киттем. Телефон аша Мөхәммәд Әмин Расулзадә бәйгә, Камал Лыкман бәйгә хәбәр бирдем. Билал бәйне чакыртып кеше җибәрдем. Рәхмәт аларга, шунда ук килеп җиттеләр. Доктор чакырттык. Көндезге 12-ләр тирәсендә генә килеп җитте. Шул вакыттан гырлавы көчәйде. Туңмыймы ул? Каты авырту тоймыймы? Укол ясап карасак, аңына килмәсме? Дигән сорауларыма доктор аның йөрәге туктый. Берни дә сизми дип җавап кайтарды. Теләсәгез укол ясыйбыз диде. Таһир даруханәгә йөгерде. Тик ул кайтканчы әти гырлаудан туктады. 12 сәгать 10 минутта әти үзенең бөек җанын Аллаһка тапшырды. Әти авыртуга бер кайчан да зарланмады. Гомре буенча Идел Урал идеясе белән яшәде. Көннең 10-15 сәгатен дәүләт эшләренә багышлый иде. Ул яшь вакытында урта гасырдан калган иң вәхши, сүрсе беткән сәяси тәртипне юк итү өчен көчен кызганмаган кебек, яңа заманның реакцион сәясәтенә каршы да соңгы сулышына кадәр көрәште. Аның өчен милләткә хезмәт итү тормышының чыганагы иде. Идел Урал хәрәкәте бары тик аның рухыннан, аның эшчәнлегеннән илһам алып, эшне дәвам иттерә алыр.